Чаваш челги бурчухне тынже путмейді. Кодаму мелис, истяму И туған тіл, и матур тіл, әткәм әнкәмнең тілі. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туған тіл тапшуын қарайсыз. Сізнің білән Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшу татар халық жырларының әһәмияте. Татарларда сәхнә музыкасы барлыққа келуі. Қайбір халық жырларының тарихы һәм татар мыңы халық ара еш башқарушылар бәйгісі хақында. Милләтебез элек-электән жырга мыңга сәләтле халык. Ул жырларда біз йырак жырлар тавышында бүгінгі көннәр хәңендә ишетәбез. Күп гасырлар элек кешеләр әле укый яза белмәгән заманнарда ук жырлар чыгарганнар. Шул жыр ритмына башкарыла торган биюләр уйлап тапканнар. Халык көйләре үзләреннән үзләре генә тумаган әлбәттә. Аларны кемнәрдер уйлап чыгарган, башлап жырлаган. Димәк, халыкныкы дип аталсалар да, аларның беренчел авторлары бар. Татар халық жырларына сабырлык, ішкі кишерешләрне тирән чагылдыру, музыкаль бизәкләрнең мул булуы хас. Ул жырларның иң борынгы төрі йола жырлар дип атала. Алар 10нчы йөздән үк билгеле булган уен жырлары белән тыгыз бәйләнгән. Кеше үзенең көндәлек тормышында сагыш кайгыдан арнасы яки киресенчә эченә сыймаган шатлыгын, куанычын белдерәсе килсә, җырлап җибәрә. Үзенең хис-тойгыларына туры килә торган, күңелен, җанын ачып бирә алырдай көйне суза ул. Халкыбызның Кара Урман, Шахта, Гөлҗамал, Тәфтиләү, Әллүки, Зиләйлүк сыман буыннардан буыннарга күчеп килүче онытылмас җырлары бар. Бу җырларда милләтнең тарихы, фаҗигасы, сөенеч көйнечләре чагыла. Халык көе, ул халык авазы, тойгысы аның музыкаль теле. Халык жырлары бабаларыбыз тарафынан калдырылган иң кадерле мирас дисәк тә ялгыш булмас. Аларны саклау, югалтмау, буыннан буынга тапшыру безнең изге бурычыбыз. Шушы көннәрдә Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә Татар мыңы халык ара яшь башкаручылар телевизион бәйгесенең гала-концерты узды. Бәйгенең максаты татар халык җырлары һәм татар композиторлары әсәрләрен пропагандалау, яшьләрнең игътибарын милли мәдәни кыйммәтләргә җәлеп итү, талантлы яшь башкаручыларны ачыклау һәм аларның иҗади потенциалын үстерү. Киләсе сюжетыбыз нәкъ менә шушы бәйге хакында. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясының сәхнә арты бүген гөрләп тора. Татар мыңы яшь башкаручылар телевизион бәйгесенең генераль репетициясе уза. 2008 елда үз эшен башлап җибәргән бәйгегә 2019 елда Рөстәм Нургалиевич Миннеханов карары нигезендә Илһам Шакиров исеме бирелгән. Илһам Шакиров исемендәге Татар мыңы халыкара конкурсы ул инде чыннан да татарлар сибелеп яшәгән бар төбәкләрдә дә булып узды. Без аларны сайлап алдык. Без башлап җибәрдек 2019 елда ук инде, белсәгез. Кызганычка каршы 20 еллардагы хәлләрне беләсез, пандемия булып, һәм башкалары, шуңа күрә менә шулай сузылды. Әмма ләкин без эшне алып бардык. Biz инде республика буйлап сайлауларны уздырдык. Регионнарда булдырылган кадәр уздырдык һәм инде күпчелек инде быел күпчелеген без видео һәм аудио язмалар аша тыңладык. Һәм шушы гала концертка узган җырчыларны тыңлагачтын инде күңелем тынычланды. Без ялгышмаганбыз икән. Конкурсның географиясе искиткеч зур. 12 чит илдән, Россиянең 20 төбәгеннән катнашучылар татар җырын башкаруда үз көчләрен сынап караганнар. Номинациялар буенча үзгәрешләр булмады, әмма ләкин моңа кадәр без инде регионнарны аерым билгели идек. Бу елга кадәр регионнарны инде шундый сүз булды. Büyük җырчыбыз Илһам Шакиров исеме бирелгәч, бу монда башкару осталыклары зур булырга тиеш. Ул инде кая яшәмәсен, ул әгәр дә татарча җырлый икән, шәп итеп җырлый икән, килсен, җиңсен дигән теләк булды. Шуңа күрә быел инде кызганычка каршы җиңүчеләр арасында күпчелек инде шушы Татарстан белән Башкортстан. Регионнардан булды, әлбәттә, хәтта Кытай егетләре дә катнашты безнең 2-3 турда. Алар инде безнең татар җырларын җырладылар, консерваториядә укыйлар.
Алар инде 2-нче, 3-нче урыннарны яуладылар. Регионнардан, Ульяновск өлкәсеннән килделәр, Оренбур ягыннан килделәр. Алар әлбәттә булды. Әмма ләкин менә шу гала концертта кызганычка каршы алар чыгыш ясый алмый, чөнки гала концертта бары тик җиңүчеләр генә. Конкурсның максаты татар халык җырларын һәм татар композиторларының әсәрләрен пропагандалау. Яшьләрнең игътибарын милли мәдәни кыйммәтләргә җәлеп итү, талантлы яшь башкаручыларны ачыклау, аларның иҗади потенциалын үстерү. Жюри әгъзалары инде бик күп еллар буе шушы жюрины җитәкләде. Безнең танылган җырчыбыз, Россиянең атказанган артисты, Татарстанның халык артисты Салават Закиевич Фәхретдинов бик күп еллар инде шушы жюри составында Расим Низамов, Зөлфия Шакирова, Филүс Кагиров, инструменталь башкаручылар буенча инде Наил Сәгъдиев, менә Гөлдания Хайруллина шушы жюри составында булды. Фердинанд абый Салахов жюри составында, үзем әлбәттә шушы жюри составында. Бүләкләр буенча инде әлбәттә җиңүчеләргә алтын сын бирелә. Татар моңы дип язылган алтын сын махсус эшләнелде инде. Бу сыннар шулай ук грамота һәм инде акчалата бүләк шушы гала концертта тапшырылачак. Егерменче гасыр башында татарларда сәхнә музыкасы барлыкка килә. Ул бай халыкчан материалга нигезләнеп, күрше халыклар мәдәнияте йогынтысында формалаша. Мөселман дин әһелләренең каршы булуына да карамастан, халык җырлары концерт залларында, ярминкә һәм кабакларда яңгырый башлый. Думбыра, кубыз ише милли уен кораллары урынына гитара һәм гармуннар килә. 1905 елгы инкыйлабтан соң Казанда милли матбугат күтәрелеп китә. Шәрык клубында музыкаль кичәләр уза. Сәйер труппасы беренче спектакльләрен куя. Бу чорда татар музыкасы берничә юнәлешкә бүленә. Халыкта киң таралган җырларны үзенчә башкарып, шул чор тавыш яздыру җиһазларында пластинкалар яздыручылар була. Шунысы кызык, Габдулла Тукай шаярыпмы бу пластинкалардан яңгыраган җырларны мәче тавышлары дип атый. Шул рәвешле беренче йылдызлар барлыкка килә. Камил Мутыйгый, Мәрьям Искәндәрова, Нәфисә Позднякова. Моннан тыш беренче оркестрлар җыеп симфония музыкасы уйнаучылар да була. Алар татар музыкасының Европага йөз тотып үсеш алуына этәргеч бирә. Шул ук вакытта халыкта да җырлар туа. Алар популяр булып китә. Халыктан чыккан авторларның исемнәре әле һаман да онытылмый. Булар барысы да татар тарихының әһәмиятле өлеше булып тора. Татар халкының җыр хәзинәсе таң калырлык бай һәм гаҗәеп төрле. Моң безнең күңелебездә. Илһам Шакиров, Хайдар Бегичев, Рәшит Вахапов, Рафаил Ильясов, Әлфия Авзалова, Флора Сөләйманова һәм башка бик күп легендар дахи җырчыларыбыз милли моңнарга тугры калып, гырыф-гадәтләргә таянып иҗат иткән шәхесләр. Халкыбызның гасырлар буена тупланган милли хәзинәсен киләчәк буынга тапшыруда күп хезмәт куйганалар. Әлеге исемнәр татар мәдәниятенең алтын фондын тәшкил итәләр. Бүгенге көндә дә аларның һәр кайсы сәнгатебез күгендәге мәңге сөнмәс якты йолдыз булып балкый. Заман җырчыларының күбесе иҗат юлларын әлеге җырчыларның җырларыннан, аларның иҗаты белән танышудан башлый. Музыкага мәхәббәт инде ул минем балачактан. Ул әлбәттә минем туган ягым әти, әниемнән кан белән күчкән дип әйтәсе килә. Ничек дип әйтим инде, менә ул музыкага мәхәббәт, ул музыка яңгырый икән, әйме? Телевизордан яки радиодан. Минем һәр вакытта ишә менә баян тавышлары, кальян тавышлары булса, минем кос тәннәре чыга. Ул менә аны әйтеп ничек дип аңлата да белмим мин аны. Ул гомумән күрәсең минем әби-бабайларым уйнаган балачакта, менә аларның авазлары киләдер. Әти белән әни икесе дә рәхәтләндереп, гармунда менә белемнәре булмаса да, алар җырны үзләре киләп җырлагангамы. Әллә инде миңа әни бишек җырлары җырлап үстергәнгәме. Ул менә җырны, моңны менә мин балачактан яратып үстем. Сирина Зайнетдинованың исеме шушы бәйге белән янәшә атлый сыман. Аның иҗатында әлеге конкурс үзенә күрә бер трамплин булып тора.
Үзеңә күрә бер мәктәп итәсең бит инде ул конкурсларда, әйме? Минем татар моңына бик зур рәхмәт әйтәсе килә, чөнки ул елны ул телевизион булды. Һәм икенче турда без Камал театры сәхнәсендә тавыш бирелде. Менә балалар белән, әйме, 2, 1 һәм 5-кә кадәр. Һәм шунда телевизордан күреп, минем тавышымны ишетеп, мине Казан шәһәр филармониясына эшкә алдылар. Кастинг үткәреп, менә минем тавышымны ишетеп, шуңа күрә минем иҗат юлымда татар моңы фестивале бик зур өлеш һәм роль кертте дип әйтәсем килә. Быелгы җиңүчеләргә килгәндә Академ вокал номинациясендә беренчелекне Илгиз Мөхетдинов яулаган. Концертларга йөрү вакыт юк иде, әтиәниләр эштә иде бөтен команда. Һәм безгә кассеталар алып биргәннәр, видеопроигрыватель. Һәм шунда мин беренче тапкыр исемдә калган иде, балачактан бирле Әлдермештән Әлмәндәр караган идек. Шул спектакльдә матур җырлар, шәхесләр уйнаган иде. Шәүкәт Бектимиров, Равил абый. Бөтенесе дә шу хәтле искиткеч уйнаган чакларда әкрен генә безгә яңа кассеталар алып килә башладылар. Шунда ук Батыр Җанарист, Зәңгәршәлләр дә булды. Рамил абылар уйнаган чакларның запислары. Аннары инде әлбәттә бөтен нәрсә шуның белән кызыксынасың да. Мин мәктәптә килгәндә минем беренче укытучым Ибатуллин Рамил Мунирович булган иде 9 ел. Минем белән һаман көн саен дәресләр алып барды. Яңа җырлар өйрәндек. Иң истә калган ул әлбәттә иң беренче авыр җыр дип уйлаган идем мин 14 яшьтә. Рамай җыры булды, татар халык җыры. Һәм шул Рамай җыры белән мин көллияткә килдем экзамен бирергә. Һәм шул көй белән мин училищега көллияткә кереп укый башладым. Бүгенге көндә инде тәмамладык. Консерваториядә белем алдык. Хәзер менә зур сәхнәләрдә шәхесләр белән чыгыш ясыйбыз. Халык җырлары балалар күңелендә дә кеше яшьтән үк тирән эз калдыра. Татар халкының сөекле шагыйре Габдулла Тукайның бөтен биографиясы моның ачык мисалы булып тора. Шагыйрь бала чактан ук халык җырларын бик яраткан. Ул истәлекләрендә 6 яшеннән үк халык җырларын башкаруын әйтә. Соңрак шагыйрьнең күп кенә сүзләре халык көйләренә салынып җырлана. Шундый җырларның берсе татар халкының рәсми булмаган гимны дип йөртелүче Туган тел җыры. Җырның көе 20нче гасыр башында халыкта киң таралган Сәлим бабай бәйтеннән. Бу бәйтнең Камил Мутыйгый Төхвәтуллин башкаруында язмасы да сакланып калган. Ул вакытларда бер үк көйгә төрле текстлар җырлануы гадәти күренеш булган. Шулай итеп, Габдулла Тукайның 1909 елда иҗат ителгән Туган тел шигыре әзер көйгә салып җырланылган. Тукайның тагын бер халык көенә салынган шигыре Милли моңнар. Шагыйрь аны үз әйтүенчә халык җырларына ярып язган. Җыентыкларда хәтта зиләйлү көенә җырлана дип искәрмә дә куя торган булган. Советлар чоры вакытында бу көй республиканың җыр һәм бию ансамбле башкаруында аеруча да популярлаша. Хәзерге вакытта Әллүки татарларның милли җыр үрнәге булып торган, бурмаларга бай һәм җырчы тавышының бар матурлыгын ачып бирүче озын көй жанры үрнәге булып санала. Тагын кайбер популяр халык җырларына тукталып үтик. Галиябану җыры. Ул үзенең озын гомерле булуы белән Мирхәйдәр Фәйзигә бурычлы. 1916-1917 елларда драматург Оренбургта яшәгән чорында яшь татар кызы язмышы турында пьеса яза. Аны шундагы Ширкәт театр труппасы куя. Соңрак пьесаны Казандагы Сәйяр труппасы да башка театрларда сәхнәгә чыгара. Ул хәтта бүгенге көндә дә популяр. Әлеге әсәрдә яңгыраучы җыр чынлыкта Сәгадәт Бану дип аталган. Автор аны Орский өязендәге авылларның берсендә атып алган була. Соңыннан җырның исеме Галиябану дип үзгәртелә. Татарларда бер генә мәҗлес туйда күбәләгем җырыннан башка узмый торгандыр. Искиткеч популяр булган бу татар җыры гадилеге, шигырь төзелешенең төгәллеге белән таң калдыра. Ул бер ишетүгә үк истә кала, күңелгә кереп утыра. Шуңа да популярлыгын югалтмый торгандыр. Татар халык җырларын һәм татар композиторларының жуелмас әсәрләрен пропагандалау. Яшь буынга милли мәдәниятыбызны җиткерү, талантлы яшьләрне барлау һәм иҗади үсешенә ярдәм итү. Мин үзем эстрадада да җырлыйм, һәм монда да җырлыйм. Үземне сынап карыйсым килде.
Без бит инде җырчылар бер җирдә генә тукталып калырга тиеш түгелдер дип уйлыйм мин. Эстрада ул бер төрле, үзенә бер хас искусство бит инде. Опера үзе бер төрле. Әле мин операны да үзләштерәсе килер иде. Әле менә вокалны ташлыйсы килми, тагын музыка көллиятенә тагын кура керерим. Консерваториягә керерим. Менә шундый, менә ниндидер үсеш тели күңел. Концертта катнашучылар җырларын Казан Нуры оркестрына кушылып башкара. Барысы бер тавыштан бу шактый авыр, ләкин үзенә күрә бер ләззәтле ди. Татар моңа гомумән Илһам Шакиров исемен йөрткәндә ул үзеңә нидер менә күңелгә тынычлык бирә. Син монда торасың, син шундый исемле җиргә килгәнеңне теге югары дәрәҗәгә менәсең дип дигән уйлар, хисләр тула. Һәм әлбәттә инде күбрәк монда шәхесләр белән күрешәсең, яшь үсмерләр белән, оркестр белән шөгыльләнәсең, имә яңа ниндидер буынга кергән халык җырлары, ретро җырлар менә монда булганга мен шуңа шатланасың. Чөнки ул бетмәй, югалмый. Менә хәзер зур сәхнәдә филармониянең сәхнәсендә оркестр белән чыгыш ясыйбыз дип, үзеңә шулай итеп күңел тула шулай итеп. Һәм киләчәктә дә һаман шулай гына булып торсын дип өметләнеп калабыз инде. Бәйгедә инструменталь башкаручы дигән номинация бар. Аның җиңүчесе Алмаз Ахунов Казан егете. Бик тыйнак кеше булып чыкты. Гаиләдә минем гаиләдә абыем уйный гармунда. Тагын бик шөгыльләнә иде гармун белән дәвәтием. Шуңа күрә әтием мине музыкаль мәктәбенә биргәннәр. Татар моңында мин элек абыем белән катнаштым, дуэт белән, тагын ансамбль белән катнаштым. Без беренче урыннар алдык. Җыр татар халкының иң таралган, иң хөрмәтле иҗат җимеше. Җыр бер-берсенә тыгыз бәйләнгән ике өлештән, көйдән һәм поэтик сүзләрдән тора. Җыр сөйләр өчен түгел, көйләр өчен чыгарыла. Әгәр халыкның моңлы, әһәңле, матур көйләре аның тиңдәрсез һәм оста композитор булуы турында сөйләсәләр, шул көйләрнең нәфис сүзләре аның акыллы һәм талантлы шагыйрь булуын раслый. Татар халкының җыр хәзинәсе үзенә күрә бер тарих ул. Анда без ерак гасырлар тавышында бүгенге көннәр әһәңендә ишетәбез. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Без бүген татар халык җырларының әһәмияте, татарларда сәхнә музыкасы барлыкка килүе, кайбер халык җырларының тарихы һәм татар моңы халыкара яшь башкаручылар бәйгесе хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне, тынже путмейді. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.